позвонить, может, подъедет. Не, он же сейчас в отпуске. А, в отпуске, где он? Либо сейчас на даче, либо дома. Это еще долго будет? А? Еще будет. Это ваши сроки. А что такое? Положить, чтобы не потерять. Положите, так следите. Ну и что же? Потом вас искать не будем. Да, я пойму. Спасибо. Да, я думаю, просто нужно, чтобы она была. Завтра я нигде не нужен. Завтра нет. Если я сюда встану, я не могу. Нежелательно бы. А вот лучше туда встаньте, вон на ту сторону, там нет камеры. На ту сторону идите. Ты прям горишь желание? Работать? Я говорю, желание зарабатывать деньги. Чем работать, если честно? Хочу Наталья Владислава. Нормально. Просто гонорарная съемка немножко расстроила. на всякий случай. А вы, кстати, не видели корреспондентку, которая из месяца онлайна пришла? Вообще без понятия. Пришел, так и уйдет. Более-менее. Да. А здесь я не знаю. Все настолько сыровато, непонятно, что будет делаться. Вот Настя же приходила такая. Бачка.
Не обиделся? Давай это. Получается, напряжение всего мероприятия как как матч работает. Hayırlı gün, kadirli milletaşlar, hürmetli vatandaşlar, merkezimiz, Kazan konakları, hayırlı gün. Sizning barıgızını da Tuğan Tilkini büyük şairimiz Abdullah To'qayning Tuğan günü hem anın tuğuna 137 yıl tulu bilen tebrik etem. Şükür bizning Tatar halkı bäxtli halk. Ул şiiriyetli halk. Onu Irak asırlar türünden birle şiiriyet uzatıp gile. Tatar halkı şiiriyetini özünün yaşav rəvişi etip saylagan. Bizning şiiriyet şişmesi de Irak asırlardan Qulluğali kibik ulug' şairlerimizden başlanıp gite. Endi Abdullah To'qay bizning milliy şiiriyetimizni binihaya zo'r buyukliklarga ko'tardi. Ул endi mana bir asırdan artık Tatar milletine hizmet edip gile. Kilesi yılda ataklı Tuğan til şiiri yazılığa da %15 yıl tola. Tuğan tilini bilmegen Tatar yoktur. Ул endi hazır bütün dünyaya mağlum.
Туган тел шигыре безнең милләтебезнең рәсми булмаган гимнына әверелде. Киләчәктә дә безгә туган телебез белән, Тукайыбыз белән яшәргә насип кылсын. Габдулла Тукайның туган көненә багышланган шигърият бәйрәмен башлыйбыз. Мин беренче сүзне Татарстан мәдәният министры урынбасары Дамир Данил улы Натфуллинга бирәм. Рәхмәт итегез. Хәерле көн, хөрмәтле җәмәгать, хөрмәтле митингта катнашучылар. Татарстан Республикасы Мәдәният министрлыгы исеменнән сезне бүгенге туган тел һәм Габдулла Тукайның туган көне бәйрәме белән ихлас күңелдән тәбрик итәм. Без бәхетле халык. Чөнки безнең Тукайыбыз һәм аның шигърият дөньясы бар. Бүгенге бәйрәм һәм Габдулла Тукайның туган көне ул чыннан да яшьләр өчен дә, чын ихластан, улылар өчен дә, балалар өчен дә якын бәйрәм. Бүген Казаныбызда да, мәркәзебездә дә, аның урамнарында, Чаллыда да, Әлмәттә дә, Кырлайда да, Арчада да, районның үзәкләребездә зур бәйрәм чаралары уза. Без 20-нче һәм 21-нче гасыр балалары безнең өчен Габдулла Тукай дигәндә туган тел дигәндә Габдулла Тукай уебызда. Һәм ул дөрестән дә ул шулай. Чөнки безнең максатыбыз телне сакларга, телне байытырга андый максат булса, без әдәбиятка, шигъриятыбызга иң зур игътибар бирергә тиешбез. Безнең иң зур горурлыгыбыз ул безнең мәдәниятебез, безнең туган телебез һәм безнең хәзинәбез Габдулла Тукай. Бәйрәм белән сезне барыгызга. Рәхмәт. Бәйрәм сәхнәсендә Татарстан Язучылар берлеге рәисе, Татарстанның халык шагыйре Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты, Татарстан Дәүләт Советы депутаты Ркаил Зайдулла. Hürmetli cemaat, kadirli milleteşler, kan kardeşler, konaklar, beyram kutlu olsun. Çünkü Tукай tuğan gün bizim Tatar için en zor beyramlarının birisi olsa, anın vafat bulgan günü, şulay aprelde, ol bizim için sağış günü. Tукай, ol bizim tırmışımızda her vakit yaşi, var, bigrek de edebiyat, sanat bilen kızısıngan kişiler için Rus şairi Aninsky 19. asırda aytkan, Pushkin это наше все deyip. Benim de elbette paraleller getirmeye önemliyim. Lakin Tукай da bizim için o şairine tügül, o aytkancha cemaat işliklisi de, diplomat da, hem gülmen Tatar turmuşunun nindigine ilkeleri bulmasın, Tукайның icatında barsında tavuk bular. Tукайның icatı o Tatar halkının ensiklopediyası içinde bular. Anlarsın, büyük şairlerinin bir hasiyeti var. Alar bizden köngüllerge tesir edip, itü yolu bilen göresin, kişi bilen kişi arasın birleştire tırgan, kişi bilen kişi arasına tügül halıklar bilen halıklarını dostlaştıra tırgan seletke iye. Hem Tукай elbette şuşu anlatmağa, şuşu bilgilemege ayrışa turu kile. Ol bizni birleştire, ol bizni bir fikirge indi, hem ol fikirinin siz indi ikanin bilesiz. Hazır min bu yılgı Gabdullah Tукай ismindeki devlet premisi iyelerin ilan etem. Alarının poezi boyunca, edebiyat boyunca ilkesinde şuşu premiye layık bulgan Şevket Kadirşan'ı, Şevket Sivatullin'i atayım.
Kızganışka ol biraz ağır tura, dulkınlanıp da gitkendir. Biz onu yine azattık. Hem Naile Kumisnikova gün mozaikasını çekken dekoratif pannolar için. Ama bu yıl Tukay ismindeki mertebeli devlet premisi tapşırıldı, prezident tapşırdı. Lakin indi mene sizin alda bizim görünükli arkitektor Tüvenkama'da Tukay Park'ın, Tüvenkama'nın Cemik Mescidinin arkitektoru Firdevs Hanıf'ını da sizin karşınızda ilan etem, hem alarını çın kömülden kutlayayım. Rahim ediniz. Hazır Firdevs Hanım bir neçe söz ayta sizin iktibarga. Mana күнә туры килде бит тавышта югалды. Кичәнәк бар иде бүген юк. Bu soski toğuşturak bugün. Бу премия алганнан соң әле һаман да ышанасым килмей. Чөнки инде байтак еллар шушы эш буенча шөгыльләнгәч 45 ел Түбән шәһәрендә, аның 25 елы башларга иде торып эшләгән кеше буларак, мин инде байтак объектларын, проектлар ясаган кеше. 60-тан артык объектларым бар. Менә Аркадий Зайдулла атап китте. Мәчет, Тукай паркы, Сабантуй комплексы, набережная, Изге Чишмә, пляжлар бик күп инде. Шуңа халкыбыз аны күреп бәяләгән икән. Мондагы җитәкчеләр аны күреп тагын да бәяләгән икән. Мин бик шат. Әле сәламәтлегем бар, тавыш кына югалды. Эшләребез, яңа эшләр Алла бирсә алда булыр. Шуңа күрә һәммәгезгә дә шулай. Бәйрәмдә кутлаган өчен бик зур рәхмәт. Sizge bayram bilan tabriklayman sizni. Bizning til Tatar tili yaşasın. Rahmat Naila Hanım, rahmat. Tağın bir bildirü sizge ilan etmesem uldırıs olmaz. Şulay bugün prezidentimizin, reisimizin fermanı bilen bizning görünükli şagirimiz, ataklı şagirimiz Flora Gizatulinaga Tataristan'ın Halk şagiri degan isim verildi. Kutlayık biz anı da. Hem ulguna da tügül bizning bir köp jırlar su boyunda uçak yana degan ataklı hem başka bir köp halk jırlı turgan jırları için Nail Kasimov'a da Tataristan'ın halk şagiri degan isim verildi. Hem bugün bu ferman imzalandı. Kutlayık alanı da. Cenur abi. Rahmet. Татарстанның Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясының быелгы лауреатларын, шулай ук дәүләтебезнең Татарстанның халык шагыйре дигән мактаулы исем алган безнең каләмдәшләребезне яңадан ихлас котлыйбыз, һәм аларның һәммәсенә дә иҗат уңышлары телибез. Сәхнәдә Татар гармуннары халык ансамбльне оештыручылар, Казан шәһәренең Урман арты мәдәният үзәге директоры Тимур Юсупов һәм Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Ринат Мөхетдинов. Тукайның туган көнендә Захидулла Яруллинның атаклы Тукай маршы яңгырый.
Dürüstün etkende halk zor ol, güçlü ol, dertli ol, moңлы ol, edip ol, şair ol deyip bildirgen Abdullah Tokay. Kalem hüküm yürütüşü yeryüzünde, kalem büyük, kalem dereceli, yazışı kalemi milletke fayda, yazganı hak küzgüsü. Fikrinizni yazınız, dünyaya fikrimiz yol alsın. Çünkü fikirler kaynasa, işler de olga gider. Kalem iyesi bulup çıkışlarımız kubeysin. Bizde edebiyat var, hem de vay edebiyat. Yaşasın tuğan til. Bayram sahnasında Tataristan'ın halk şairleri hem Tataristan'ın Abdullah Tokay ismindeki devlet premiyesi laureatları şiir bayramı estafetasın Mecnun yaşındaki aksakalımız Tataristan'ın halk şairi, Tataristan'ın Abdullah Tokay ismindeki devlet premiyesi laureatı, Tataristan'ın atkazanan sanat işçisi Radif Ataş. Tokay şiirleri bilen başlap jiberem. Baş yeme, zor sin, baş yeme tüben canlar dünyasına. Padişah sin, büyük kirekse, baş isin dünyasına. Tokay şiirlerinden onun mühiti ol yaşanan sörüske düşe. Yalğız bulgan mı Tokay ol vakitta? Yok. Kozanda tayangan Emirhan Sağitke Gayazga daşken. Koytali urtak vatanга, koytali sorga etmeli. Göz karашından kirir jir tapmasın kir riya. Ol Gümer'den kurka şeytanlar diyen tüslü Resul bir küsüzünden en yavuz aldakçı jün süzden tıya. Yalğız bulan mı Tokay? Yok bəxitke. Bugün köp mü şairler, köp mü Tokay'ını süyüşüler? Bizning bəxitke. Olar qarı bugün Tokay kütergen taş hem təxitke. Şul təxit tiresinde birge bulayıp, tuğan tilini zorlayıp, olga tuğan til bilen barık birge. Rahmet. Sizning huzurunuzda Tataristan'ın halk şairi, Tataristan'ın Abdullah Tokay ismindeki devlet premiyesi laureatı, Tataristan'ın at kazangan sanat işçisi Gazinur Murat. Büyük ensiklopedist galim hem edip Adler Demirgal'in ruhuna. Yolbaşçılar yol yazdırgan şakta, vatan yazgan şakta akıllan, kora şırlarda da şıra izlep, yaktı izlevşiler tabılgan, şırak tutup yaktı izleyenler, cehennemden, düğününden, eğillerde günler evrilgen, tutaş var şalami dinine, ilemenler ilini, menge kilmez yaktık ileşekke eydegen, gaziz vatan üze binihaya, şıksız sarıyıtka eylengen, sarıyıtka yapıp sargaytkanlar, ozlar bilgen koydaşın, yolgan, dumanası ilim iyesine, ilimlisiz güler, sanalgan, bir miskalda yaktık kemilmesin deyip, dumalangan tevez işikliler, Kukke aşası can şul mahşerden isen çıkkan iken nişikliler. Kukke aşası bu canlarını son nindi ferişteler saklagan, nindigine kora şırlarda da galizatlar bulgan, ak
qalğanlar, qora yaxsalar da, qalğanlar qora yıqmağan, ahbaq, hakim bulsa, hakimnin de başı çıkmaz sarı yurtlardan. Yolbaşçılar, yol yazdırgan şaqta, yoldan yazılan şaqta xalqlar, şıraq tutup, yoxtu izlevçiler, her şaq bulgan, her şaq alıqqan. Hazır bayram minberine Tataristan'ın halk şairi, Tataristan'ın at kazangan sanatçılıklısı Hadi Taktaş ismindeki edebi Bülek Premiyası laureatı Nail Qasimni çağırabız. Bayram bilen dostlar, tuğanlar, Toqay bayramı bilen, tuğan til bayramı bilen, men sizge özümden Qırlayga qaytu degan şiirini o'qib o'zmoqchi bo'lam. Asramaga bola birem deyip, qishqiruga yurak tuzarmi? Yazmış o'zi kelib eshittirdi, sag'di yuragine buzarni. Shiraqli yazmış ko'ngil jibin, suzgan malla qozon ortına. O'lim deyip onu sag'di yobzi, olib qaytdi oriq otunda. O'lim deyip saf şişmeler deşti, o'lim deyip qortlar suydilar. Qirlayından kitkash ularni sihri akyat etib bir suylar. İlham bergan bu yer xatirlidir, shod ovozin ugi malayning. Oshing suvna o'lim, qayt ayda deb bir chulug'in sag'di og'ayning. Yashlanganda ko'zi ketgan chaqda unutma deb Zuhra apayning. Tüşüne de kirip çıkmagandır Qaytaşağı büyük Toqayning. Tar bulmagan ko'ngil gazap şigip yersizlikten ingirep tursa da, saklap kalgan halkın Toqayların asramaga alıp bulsa da, yetimligi anın yazmıştandır, büyüklüğü lakin halktan. Toqay o'zi halkın uksizlikten yulup alır için kalıkkan. Toqay kirgan urmanlarga kirem, Yürüm Toqay yürgen kırlarda, ugi tugil, suygan ulu bulup, мәңгі kaldı Toqay kırlayda. Rahmat. Sizning huzurunuzda ko'rinekli şair, Tataristan'ın Abdulla Toqay ismindeki Devlet Premiyası laureatı, Tataristan'ın at kazangan sanatçılıklısı Labib Liron. Toqay bişmeti. Tolstoyda minem hiç işim yok. Pushkinda da minem yok kaygım. Dünyadagi barlık büyükten de büyügrek minem Toqayım. Söz bulsunga söylev tugel birde, hiç etkenim tugel söz yoktan. Büyükler köp, Toqay birev, mina min mertebe yakın. Öz Toqay. Gogol bulsan ide Lermontov'ni, ayırması mina yok anın. Min Gogol'nin şinilinden tugel, bişmetinden çıktım Toqay'ның. Şiir itip yatlayım bu dünyanı, ki ıtamın künde söz ıtam. Şiir dıgam, Toqay kıybilam minim, min Toqayga qarab yüz tutam. Başka halklarga katışım yok, bütün milletlerde yok kaygım. Min tuyalmam jırlap öz halkımны, min tuyalmam jırlap Toqayны. Min әлі koya baram dip deşem, bizning dimin barır yol koyda. Yok ötkenin tugel, Tatarımның kileşegen izlim Toqaydan. Haber kütmim Irak yıldızlardan, yok kıyaşta işim, yok ayda. Ötkenlerden koytup gelgen şakta, toqtalası ettim Toqayda. Rahmat. Sahnede Rusya'nın at kazangan Tataristan'ın halk artisti, Tataristan'ın Abdulla Toqay ismindeki Devlet Premiyası laureatı İlduz Ahmadjanov.
Hiç de көңілем ашылмаслық ішім пұшса, Өз-өзімні көрәлмеше рухым түшсе, Жафа шексем, едәп өтсем, Бұ башымны қоялмеше жанға жылы ешбір түшке. Хәсрәт соңра хәсрәт келіп алмаш-алмаш, Көңілсіз ой білән тәмам әйләнсә баш. Шул вақытта мен қолыма китап алам, Аның изгі сәхифәләрен ақтарам, Рәхәтләнеп китә шунда жаным, тәнем, Шуннан ғына дәртләрімә дәрман табам. Оқып барған һәр бір юлым, һәр бір сүзім, Бұла миңа юл күрсәткүче йылдызым. Сөймей башлыйм бұ дөньяның вақлықларын, Ашыладыр, нурланадыр күңілім, күзім. Жеңілләнәм, мақсумланам мен шул шақта. Рәхмәт әйтәм, оқығаным шул китапқа. Шанышым арта менің үз-үзімә. Үмит бірлән қарай башлыйм болашаққа. Yıllar uzып, бара тұрғаш қартайсам да, Бүкірім шығып өтсе де, хәлден тайсам да, Көңілім менім яп-яш қалыр, еш қартаймас, Жаным күшлі болып қалыр, хәлден таймас. Көкірегімді менім шиғыр ұтып саумы, Көтерем мен қарт бұлсам да ауыр тауны, Көңілімді күн хаман аяз, хаман да яз, Шағир көңілінде қыш болмай да қар яумай. Қылмамын yok, қартайсам да шын қарт кіби, Отырмам тек yok бар тіләк тілей. Әнмәмін мен Құдай құшсам еш башына, Шиғырлерден келер меңа керек жылы. Жырлый үләрмін мен өлгенде де, Дәшми қалмам, Азраилні көргенде де. Біз кетеміз, сіз қаласыз деп жырлармын, Жәсәдімні туфрақ бірлән көмгенде де. Рахмет. Хәзер шигърият бәйрәмендә җыр яңгырый. Кем белер кадереңне? Абдулла Тукай сүзләре, Рөстәм Яхин музыкасы. Башкара Россиянең атказанган Татарстанның халык артисты Резида Галимова. Баянда Татарстанның атказанган артисты Ахмет Кәримов. Dertli
татар халкы Габдулла Тукайны табигый рәвештә үзенең рухи әйдәманы итеп сайлаган. Шулай да ул ничек милли символыбызга үрелгән? Моның сәбәбе бик гади. Бар уем, кишен көндезен сезнең хакта милләтем. Синең саулыгың минем саулык, синең ауруың минем ауруым дип билгеләгән Тукай үзенең мөкатдәс максатын. Син минем каршымда барлык нәрсәдән изге һәм хөрмәтле. Бүгенге шагыйрьләребез дә менә шушы программа төшендәге девизга турлыклы булып кала. Бәйрәм минбәрендә Башкортстанда яшәп иҗат итүче күренекле шагыйрәбез Хади Такташ исемендәге әдәби премия лауреаты Халиса Мөдәррисова. Хәерле көн, хөрмәтле дуслар. Башкортстанның бәрәкәтле җиреннән, Башкортстан халкыннан бүгенге бәйрәмгә мин зур сәламнар алып килдем сезгә. Нәрсә тоташтыра безне? Бүтән җир шарында телебез, милләтебез тоташтыра һәм Тукайыбыз тоташтыра. Шуңа да без бер-беребез белән бергә булырга тиешбез. Бергә булыйк. Далаларда, урман, тауда, Әлмисақтан эзләребез, яшәсәк тә төрле якта, айрылса да йөзләребез, уртак безнең телләребез, бергә булыйк, бердәм булыйк. Айрылганны аю ашар, бүленгәнне бүре җыяр. Кем онытса туганлыкны, бәгырендә бушлык тояр. Бар булайык, бер булайык. Суга тамган тамчы кандай, юкка иреп югалмайык. Ата-баба нәзер иткән ирек хисен югалтмайык. Бергә булыйк, бердәм булыйк. Онытылу дигән ачы тегермәндә оныта алмайык. Тарих усал, тик көчлеләр дәүләт тота. Бергә булыйк, бергә булыйк. Кыйтгалардан кыйтгаларга дуслык дигән әләм юллык. Үрнәк булып, бар кавымга бергә булыйк, бердәм булыйк, бергә булыйк, бердәм булыйк. Рәхмәт. 1912 елда Габдулла Тукай Петербург шәһәренә сәфәр кылган. Менә бүгенге бәйрәмгә шушы каладан безгә хөрмәтле кунагыбыз килде. Каршы алыгыз, шагыйрә Халидә Гыйлаҗева. Тузгала хәтер, нур сыман ява, саф аяз күкләр, изге дөньяга. Мин керәм сыман, аяз һавага, сәламен булып, якты нур тама. Капель звенит стоголосым эхом, Тукай, венец лавровый оживает снова. Ты в светоносном вихре возникай, ты возрожден из слова, мой Тукай. Печали, скорби, все сотрет весна, воспетая тобой земля преобразится, поэзия реальность возрождена. И я склонюсь перед бессмертной лирой, той лирой, что воспела мой народ. Рәхмәт. Шигъри эстафетаны танылган шагыйрь, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Хади Такташ исемендәге премия лауреаты Рифат Жамал дәвам итә. Ай астында карым күккә, анда йолдыз атыла, искә төшәпкән сүзе, бала чакка кайтыла. Бу дөньяда һәр кемнең дә йолдызы була күктә,
Кіші ерегі тиккенде, йылдызы жем-жем ите. Кіші ерегі сүнгенде, жаны көкке ашқанда, атыла йылдыз алып ките, аны ғалам ташқыны. Атыла йылдыз, қай вақытта, йылдыз яңғыры кебек, тұран güya соғышларының нәтижелерін көріп, атыла киселе көпме ғамырлар, көкнеп йылдызлар яра, нишек түссін мұңға ерек, табиқсың ненді жара. Рахмет. Қаршы олығыз танылған шағире, публицист, журналист, жәмәғат шүкісі Нәжибә Сафина. Ишеттермәк булып тавышымны, мин кычкыра-кычкыра үнсіз қалдым. Халық белән шагыйрь арасында ераклыкны аңлап ғажиз қалдым. Мин кычкырам, алар ишетмиләр. Мин йөгерәм, алар туктап калган. Кеше күтәрелмәс куллык йөген, чөнки алар үз иңенә алган. Ташлагыз сез куллык бугауларын, сибиреп түгеп тарих бузауларын. Беркем җирдә ике яши алмый, кеше эшен кеше эшлей алмый. Бу заманга син тугансың икән, киләчәккә илтеп ялга аны. Насарилар аны үзмәкчеләр, аны ялгый ала милләт жаны. Туган туфрак биргән чын асылың, туган телең биргән туры сүзең, хакыйкатьне таныр ачык күзең, кара төндә айдай балкый йөзең. Иштәсеңме? Иштәсеңме мине? Мин кычкыра торгач үнсіз қалдым. Шау-шауларын арттыралар гына. Үз үстіме мин бит жаза алдым. Ишеттерем деп тавышымны, қалдырайым деп сезге табышымны. Ул гап-гади табыш, ул гап-гади табыш. Ирек дигән, киләчәккә ирек бирик дигән. Минем түгел, сезнең дә хыял бу. Ирек юклык жанны кыя ул. Үзең булып җирдә яшәү өчен, табигатьтән Худа биргән көчен. Ул гап-гади хыял үзең булып, туган телдә сөйләп яшәү җирдә, туган җирдә, туган телдә яшәү. Без артыгын дауламыйбыз. Бер дә тугансың икән син җирдә яшәп кит. Киләчәккә син рухыңны түшәп кит. Бер көн белән яшәгәннәр бузаулар, хакыйкатьне шулар гына бузалар. Чынлап яшәү, киләчәккә бару ул. Шагыйрь сүзе арыганга дару ул. Авазымны соннан жаным аваз салам. Соннан жаным шыққаншы, дұшманларны үз үніне тыққаншы. Ишетігіз, бұл бит бізнің изге yol. Жан білен сон жерде айрып болмай ol. Сайрар құшқа не қышқыру, сайрасын. Қарға қышқыра біле, қарға қышқыра біле сайрый olmasın. Taş қалықмас, құнлақ батмас, қарғаныңда сайразмасын, білдіңлі, өз тіліңде сөйле, жырла, ешәсін. Ешін жер үстінде түгел, көкте ешнәсін. Рахмет. Рахмет. Бәйрәм сәхнәсендә танылған шагыйрь, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе
Tataristan Respublikasının Musa Jalil ismindagi, Türkiye'nin Hüseyin Baykara ismindagi premiyasi laureatı Ramiz Ahmet. Bürülük. Bizning qonda indi bürülükten bilmeyim nersegine kalgandır. Tarih sınavların kişe kalganı da anın yalgandır. Tiller kisik, zaman jili isip, kidirdi şu kanlı ağızlık. Bürülükten bizge miras bulup, kalgandır ol barı yavuzlık. İndi küpten siyek iri midir, tilsiz tişsiz kalgan ağızda. Kismesin dip kılıç, baş iyilgen, şere kıyrı katkan tun bızga. Büre bulup tulgan ayga karap, küpmegine ulama. Bizni indi küpten işitmiler, alarga biz haman alama. Bürülük, tügül irilik ol, tekebbirlik, yegiminlik. Üz ruğun eğer satsa kagan, kişiresin iken kur kimlik. Ey kayda ol dala kanunları, bir yıdırıkta tutkan Türk ilin. Bizning kanun hazır, kanunsızlık, şıgar bizmi kişip ütkilin. Şırlar aşa bizge bağasıman, ak bürünün zenger güzleri, ol güzleri de halkın ümitleri, babamlarının danlı izleri. Hakkı var mı erip yuvalırga, Rabbi üzü yazgan haklıkның, Kükler tarafından tudurulgan, kükler saylab algan halıkның. Duşar itilsek de can asrarga, şiddiyat kütülerden sürülüp, şulay da bizge kiregeli. Doğrılıkның tamga bilgisi dey, gadillikning asıl ilgisi dey, birgelikning yaktı kızgısı dey, Yavuz kış ruhlarını ürkütüşü, turu yolga bizni kündürüşü, irik temin kanğa sindürüşü, ak bürüdey, izgi, bürülük. Rahmet. Bayram estafetasın tanılgan şair Qayas İshaqi ismindagi premiya laureatı Habir İbrahimov devam eder. Yaşlığımda yazgan birinci muhabbet şiirini okuyup ketem, çünkü birinci şiir ol, birinci muhabbet gibi bir qaşanda unutulmayı. Mana kitam indi, mana kitam, terazanga yaprak sibermin, künde yürgen kızgıtar uramga, ismini yazıp gidermin. Mana kitam indi, mana kitam, ilkten jiller yolga koğanda, cancılısı izlev kirek tügül, cancılısı tulu uramda. Mana kitam indi, mana kitam, bir qaytırmın ele bilgili, jirge yatıp senin iyankler, sen mevud deyip yılar şekilli. Mana kitam indi, mana kitam, rahmet. Sizning huzurunuzda tanılgan şaire Sajida Süleymanova ismindagi edebi premiya laureatı Fevziye Sultan. Bayram bilan yemli yazda birinchi yashil yapraklarga yılmayganda, tüpsüz kökte erip bitken jingil qanat qışqa qarab hayran qalganda bir seyir his, yaman soğuk his çılgap ala. Yaşlık uzdu diyen uy bar janda. Gelir yazlar, gile almam bu alanga. Tuzganaklar, zengir şeşek üser anda, şıbırdatıp kıyıp yangır yağıp üter, salavat küpürü kökten nurlar siber, allı gülü kübelekler işar anda. Köp meyreklerde beyram bulur, yaktı bulur köngüllerde. Beyram bulur, uylap şulay soğuşlarının taralılar. Güyalarını kök yüzüne
Ак bulutlar үзенә алалар. 100 елдан соң кабат туып булса иде. Яшь үләнне шык тамчысын күрсәң иде. Кырмысканы атлап үтеп, гашыкларны сискәндерми, урманның саф һавасыннан исергәнче йөрсәң иде. Әйтсәң иде, "Уялмагыз, кар гашыклар. Бу урында мин дә булдым. Хәзер мин кош, күктә булыт мин. Кышкайларым шит итмәгез, сезнең белән мин дә сайрыйм. Зәңгәр күкне, җирне, суны һәм кояшны мактап җырлыйм. Ялгызлыкны эзлим урман ешлыгында. Сагышларым шатлыктан да татлы миңа. Сайрар кышның йөрәк тибешен ишетәм. Ямлы язда кыштай шулай очып китәм. Киләчәккә хәер фатиха әйтеп үтәм. Бездән соң да җир йөзендә чәчәк атып җимеш бирсен һәр үсемлек. Яшелләнсен урман кырлар, агачларда кыш сайрасын. Яшнәсеннәр яшеннәр гел яп-яшь күктә. Җир йөзендә җыр җырлансын, һич тынмасын. 100 елдан соң минем гәүдәм агач булып үсеп чыккач, җыр тыңлармын. Тик җырларга кеше булсын. Җир йөзендә җыр тынмасын. Фигырият бәйрәмендә җыр яңгырый. Туган авылым. Габдулла Тукай сүзләре, Алмаз Мөнасыйпов музыкасы. Башкара Россиянең атказанган Татарстанның халык артисты Георгий Ивушев. Баянда Ахмет Каримов. Тау башына салынғандыр біздің ауыл. Bir шишмә бар якын безнең авылга. Авылыбызның ямин суы тәмен белән. Шуңа күргә сөям җаным тәнем белән. Авылыбызның ямин суы тәмен белән. Шуңа күргә сөям җаным тәнем белән. Истән чыкмыймында минем күргәннәрем. Шатлык белән уйнап гомер сөргәннәрем. Аби белән бергәләшеп кара җирне. Сука белән яртып йөргәннәрем. Dünyada belki küp işler kurun. Bilgisizdir kaya taşlar bu takdirin. Kaya varsam, kayda kırsam, işlesem de hatırımda məngə qalır tuğan yerim. Aya varsam, ayda kırsam, işlesem de hatırımda məngə qalır tuğan yerim. Rahmet. Gerçi özü bu dünyada
нибары 27 ел гына яшәсә дә, Абдулла Тукай татар яшьләренә һәр даим ышаныч баглап гомер иткән. Сез чын яшь егетләр, өмет бар сездә. Сез интеллектлар дип курулган Тукай. Милләт өчен сынмас терәксез. Нәрсәдә ләззәт икән. Тик фақат милләткә хезмәттә. Монда ям да бар, ләззәт тә бардыр. Милләтнең таракисенә кирәкле нәрсәнең һәммәсе дә саваплы ва хәерле бер эштер. Сезнең хузурыгызда улуг шигъриятыбызның дәвамчылары иҗатта үз сүзләрен әйтергә өлгергән яшь шагыйрьләребез. Каршы алыгыз Татарстанның Муса Җәлил исемендәге республика премиясе лауреаты Рузәл Мөхәммәтшин. Күңелләрдән шигырь эзлим. Тарих тик тапканым курку бары, шум. Җир йөзеннән күрәсең ки аның акрын гына китеп барышы. Инкыйлаплар арты инкыйлаплар, зат алыша затны, сынны сын. Нишкә лирика соң ни хәл кылып, кай куышка кирип сыйынсын. Ут ялмаган йортның тәрәзендә ватып чыгам дипме пышмаган. Бергәләнә нәни күбәләктәй. Дөрләп яна гасыр учагы шатыр, шутыр. Тынмый һаман тавыш, тынмый һаман хиш, шау хиш, ура! Җиһан кадәр җиһан шаша икән. Шигырь ничек түссен бу чорда? Кеше кадәр кеше шаша икән. Шигырь ничек түссен бу чорда? Ни дәгъва ит. Күңелеңне шулай йолкып, йолкып җилгә очырда. Сугыш арты, сугыш бара җирдә. Зот алыша зотны, сыннысын. Нишкә лирика соң ни хәл кылып, кай куенга кирип сыйынсын. Ут ялмаган, бикле утардагы җай шарасыз калган үгездәй. Сыртын йырта-йырта, бергәләнеп китеп бара. Китә ул бездән. Күңелләрдән шигырь эзлим. Тарих тик тапканым явыз ниятләр. Сыгыла да хыялларым кабат, китереп бер сылый ияккә. Югаларда җылылыкка урын. Югаларда гам да, борчу да. Шигырь дә юк. Шигырь дә юк икән. Нинди өмет булсын бу чорда. Рәхмәт. Бәйрәм сәхнәсенә талантлы шагыйрә Иделем Акчарлагы бәйгесенең гран-при иясе Дания Нәгыймне чакырабыз. Рәхим итегез. Татар теле. Яшем туктатырлык кудрәт синдә. Һәм елата ала бер сүзең. Мусафирга татлы кизләү суы. Адашканга маяк бер үзең. Синдә ага җирне тибеп чыккан меңә шишмә, вулкан лавасы. Синдә тургай, сандугачлар кие. Диңгезләрнең җиләс һавасы. Тоякларның тупырдавы синдә. Кылычларның горур зеңләве. Дәүләтемнең төз чүктергән чагы. Ватанымның өнсез иңрәве. Тимерченең тире тамган сиңа. Бөеклеге синдә ханнарның. Синдә күпме дуга ялваруы. Хак Худайга
изге жаннарның. Күкрәгемә хәнҗер кадасалар, синең белән бәйлим ярамны. Синдә таптым җаным моңы булып, каләмемнән тамар караны. Жанны кисәр җилләр искән чакта, ышыкланам сиңа кыяма. Синле чакта без алмазның үзе, синсез калсак юка пыяла. Аңлы чактан бәгыр сызлавым син, синсез калсам калам йөрәксез. Син югалсаң кояш шундук сүнәр, син булмасаң мин дә кирәксез. Рәхмәт. Бәйрәм эстафетасын шагыйрь Муса Җәлил исемендәге республика премиясе лауреаты Булат Ибрахим дәвам итә. Ватан дип ватылдык җирдә. Ватан дип ярылдык без. Üzülгән өмет эшеннән яңадан табылдык без. Безне үлмәс итә җирдә татар дигән атыбыз. Гынахлы дип кыйсагыз да тәмухтан да кайтырбыз. Кылычлар кыныда безнең, җәйләүдә атларыбыз, бабайлардан килгән нәзер, күңелдә антларыбыз, кылларыбыз нык әлегә, үсә кыз улларыбыз. Без татар, безнең милләттән, алыгыз, кулларыгыз. Рәхмәт. Сезнең хузурыгызга шагыйрь Муса Җәлил исемендәге республика премиясе лауреаты Рифат Сәләхне чакырабыз. Ассаламу алейкум, бәйрәмнәрегез кутлы булсын. Туган тел. Йөрәктә яралган һәр сүзне инҗидәй күкләргә тезәсең. Бигрәкләр гүзәл син, туган тел. Син генә үзәкне үзәсең. Üzülüp sağındım min seni, dünyanı kulaçlap gizgende. Sin gine tuğan til. Nur bulup konasın yüzlerge. Şittiller yılatmay, küldürmey. Gəm de yuğalarda, mıng da yok. Sin üzün köymüney, tuğan til. Min yıllar yutlığıp tınlarlık. Sin gine ürettin, tuyarga. Yaşavның üz mıngın, üz yemin. Yuğalma tuğan til. Yuğalsang, yımılır şekilli gözlerim. Рәхмәт. Хәзер сүз шагыйрь Шейх Маннур исемендәге премия лауреаты Фәнил Гилазовка бирелә. Караңгыдан аваз сала шагыйрь. Дөньялыкка шигъри сүз аша. Ахәңеннән мең хис кайный жанда. Я яктылыгыңа мең кышак. Кышак жылы өләшә ул. Ремәсме диеп күңелләр. Калбы тулы бәйләм гөлләр. Калбы тулы утлы күмерләр. Вулканда ул шаулы гөл бакчада. Ургып кайнап чыга хисләре. Жан кыллары белән тыйып яши. Кай тарафтан җилләр искәнне. Тыйып яши җиһан гамын, зарын. Хаятның мең кылын сиземләп. Һәр җөмләсе хисси шәшкә тажы. Һәр шигыре милли бер гыләп. Китаплары күңел гөл бакчасы. Уй хисләре шатар бүреләр. Дөньялыкта үз дөньясын төзеп, ул хыялда йөзгән бер жүләр. Жандашларын барлап исәрләнә, шигъри утта янып мең шаша. Һәм өр-яңа ысул алым эзләп, үз урынын даулый фал аша.